Әгәр без табалар белән алышсак, синдә бер таба, миндә бер таба булачак. Әгәр без рецептлар белән алмашсак, синдә 2 рецепт, миндә 2 рецепт калачак. Тәмле корэш тапшыруның алдагы чыгарылышында кызыклы оригиналь рецептлары белән популяр җырчылар Айгуль Бариева һәм Люция Мусина көч сынашачак. Шимбә көндезге сәгать 11-дә ТМТV каналында Тәмле корэш карыйбыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.